Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич. Хәзер булачак темалар хакында кыскача. Утта газ да юк, канализация да эшләми. Хәзер яшәрлек түгел. Яңадан соң Халиф урамындагы 15-нче йортта яшәүчеләргә нинди ярдәм таләп ителә? Айза Шаймарданов. Татарстан элеваторлары быелгы уңышны ничек кабул итә? Кичкенә машиналар, ярты машиначлыкта любой хозяйстводан, любой кешедән кабул итәбез. Уңышның сыйфатын Нияз Рахман бәяләп карады. Көньяк Сахалинскийга алтын артыннан. Казан аэропортыннан World Skills милли чемпионатына китүче Татарстан вәкилләрен Ради Гыймаев узатты. Алабугада Спас ярминкәсе гөрлей. Ярминкәдә ниләр тәкъдим итәләр? Тульские пряники, печатные, очень вкусные. Сәүдә бәйрәменең төсләре Ләйсән Сабирова репортажында. Сүндерелмәгән тәмәке төпчеге күп фатирлы йортта яшәүчеләрне тораксыз калдыра һәм аларның кайчан элекеге шартларда яши башлаячагы да билгесез. Кичә Казандагы йортларның берсендә чыккан янгыннан килгән зыянны капларга шәһәр хакимияте ярдәм итәчәк, тик ремонтның кайчан башланып күпмегә сузылачагын беркем дә әйтә алмый. Халиф урамындагы 15-нче йорттагы янгын 5-нче каттан башлап чырмага кадәр үк җитә. Бүген дә монда ут та юк, газ да юк. Бу хакта тулырак Айза Шаймарданов. Бөтен дөнья суйды, кичәгенәктә монда җыештырдык нидек, төне буе аккан, түшәлләрне карагыз, нәрсә монда. Алсу Шәрәфетдинова үз фатирыннан инде тулысынча күченгән 84 яшьлек әнисе белән бергә. Аның фатиры 5-нче катта урнашкан. Янгын сөндерүчеләр чырмадагы утны сөндергәндә бөтен су аларга ага. Газ юк, ут юк, бер нәрсә юк, монда яшәрлек түгел әле. Ә кайбер фатирларда тарттырылган түшәмгә су җыелып, асылынып ук төшкән. Возбухает вода. Сюрприз. 3-нче подъездда исә су килми, монда яшәүчеләр чарасызлыктан подвалларга төшеп сәбәбен эзли. Көмір истән төшкәндә, монда аска труба полностью янган, 2 сәяктә янган. Полностью 5-нче этаждан 1-нче этажга төшкән. Янган. Су бармы соңга? Су юк, су менә монда агып тора. Өйдә квартирада юкмы су? Юк, квартирада су юк, канализация да эшләми. Халиф урамының 15-нче йортында янгын кичә башланып төп сәбәбе сүндерелмәгән тәмәке төпчеге. Янгын 5-нче катта башланып, түбә чырмага күчә, барлыгы 700 квадрат метр майдан янган. Иң зур зыян йортның түбәсенә килгән чардакта, монда барысы да янып беткән. Менә карагыз, монда хәттәки калайлар да шулай хәзер аунап төшеп ята. Гәрчә капиталь ремонт монда әле 2 ел элек кенә башкарылган булса да. Янгынның көчәеп чырмага таралуын коткаручылар ремонт эшләренең тиешенчә башкарылмавыннан да күрә. Чырмада шушы балыкларны алар обработка ясамаганнар. Шуңа күрә әйтәсебез ки дә бу безнең эш түгел инде, әйме? Янгын көчәйде шуңа. Янгын көчәйде, аннан соң инде менә бу ярдәм итүләргә бу ташчылар үзләре ясарга тиеш резерв. Әз булса да бөтен вакытта да инде экономия булмый инде, әйме? Шуңа күрә баларның страховкада да юк. Халиф урамының 15-нче йортында идарәче компания юк. Монда ЖСК Волга 5 дип аталган милекчеләрнең торак ширкәте эш итә. Ремонт эшләре тулысынча аларның карамагында булса да, ТСЖ җитәкчесе мәсьәләнең хәл итү юлын әле тапмаган. У нас, во всяком случае, денег нет. Вот собирать, как сказали, 4,5 миллиона, это на 100 квартир поделить эти 4,5 миллиона, поскольку по 40 тысяч. Не знаю кто. Бу уңайдан кичә Казан хакимиятендә җыелыш табылган. ТСЖ идарә итүенә карамастан, башкарма комитет рәисе шушы йортта торучыларга ярдәм итәргә әзерлеген белдерде. Шәһәр хакимиятенең нинди суммада ярдәм итәчәге билгеле түгел. Монда яшәүчеләргә вакытлыча яшәү урыны да тәкъдим ителгән булган, ләкин аның кирәге чыкмый. Фатир хуҗалары беренче чиратта ут белән газ кушуны көтә, ләкин диварлар һәм түшәмнәр кипмичә утны кушарга җыенмыйлар. Айза Шаймарданов, Амир Залишев, Яңа Гасыр каналы. Бөтен республика кырыш гриппы белән көрәшкән арада Африка чумасы баш калкытты. Татарстанда шул вирус белән зарарланган дуңгыз итенә тап булалар. Бу хакта Россельхознадзор мәгълүматына таянып Интерфакс хәбәр итә. Ит янәсе Калининград өлкәсеннән кертелгән була. Исегезгә төшерәбез, моңа кадәр авыру мал итен Тула өлкәсе, Мурманск, Екатеринбург, Липецк, Воронежның сәүдә нукталарында ачыклаган булалар. Хәзер менә шундый очрак Татарстанның Тукай районында да теркәлде. Африка чумасы вирусы кеше сәламәтлегенә куркыныч түгел, әмма даими рәвештә үзгәреп тора диләр. Әлеге очрак турында ветеринар хезмәтләргә хәбәр ителгән инде.
Җимерек идәннәр, күгәрек каплаган диварлар һәм вентиляция системасының тиешенчә эшләмәве. Бу кимчелекләргә республика элеваторларында Россельхознадзор тикшерүчеләре табыла. Быелның 6 аенда гына аларны 300 мең сумлык штрафка тарталар. Ындыр табакларында уңышның яңасы зур күләмдә кайтып торганда аларны сакларлык шартлар әзер микән соң? Елдан-ел актуальләшә торган мәсьәләнең асылын Нияз Рахман ачыклады. Биектау районының Куркашык икмәк кабул итү предприятиесе 82 ел хезмәттә. Бирегә ашлык, арча, петрәч, лоеш һәм Биектауның үзеннән килә. Кабул итеп алганчы лаборатория аша уза. Монда бөҗәкләр барлыгын тикшерәләр һәм сыйфатын билгелиләр. Иң беренче чиратта ашлыкны арыш буенча инде вредный примесь сприняга игътибар итәбез, и числопадение. Числопадение и вредный примесь сприня группасын билгели ашлыкның классын. Бодайга килгәндә инде ул кликабины буенча и ИДК буенча классларны билгелибез. Бу 4-нче класс бара менә, 4-нче класска бара торган ашлык. Предприятиедә 50 мең тонна ашлык саклап була. Әле узган елгысы да бар икән, сатылмый калган 4 мең тонна монда ята. Саклау тиешле дәрәҗәдә куелган. Бу безнең эшебез, ипибез дип әйтик инде. Көтү буңгысы көндә кайчтуга бәйләнгән кеше булмады. Икмәк саклау, элеваторлар җитмәү республикада шактый кискен мәсьәлә. Бүген бездә 41 икмәк кабул итү пункты бар. Элеваторлар эшли. Аларда 2 миллион тонна гына саклап була. 5 миллион тонна җыйган республика өчен бу бик аз. Безнең икмәкне кая урнаштыру проблемасы ул күбрәк үз территориясендә икмәк кабул итү предприятиеләре булмаган районнарга кагыла. Менә шул ук мәсьәлә әлбәттә күтәреләр егетләр бик ачынып. Акташ икмәк кабул итү предприятиесе, Зәй икмәк кабул итү предприятиесе буенча, Бөгелмә буенча бик ачынып сөйләделәр. Куркашык элеваторына быелгы уңыш моннан нәкъ менә бер атны китерелә башлый биредә инде. Барлыгы 3000 тоннан артык будай һәм арыш саклана. Шунысын әйтергә кирәк, сыйфатына караганда ул узган елгыдан ким түгел дип белгечләр. Соңгы елларда элеваторларның саклау шартларына да дәгъвалар артты. Бу аңлашыла, күпчелеге ким дигәндә 50-60 ел элек төзелгән. Заман таләпләренә җавап бирми. Монда бит ашлык тиешенчә киптерелергә дә тиеш, бөҗәкләр кермәүе дә мөһим. Эштә ул бурсып ятмасын өчен тиешле температурада тотарга кирәк. Бөтен безнең катарагыланган, сатылган. Ул инде безнең карантин службы яталарына карап тикшереп торалар инде. Һәм инде бүтән вакытта тикшереп китә, карап китә госинспекция инде ГХИ-дә. Алар карап китәләр инде. Хилафлык җибәрүче предприятиеләрдә бар. Россельхознадзор идарәсе бу ярты елда гына дымлыкны югары булуын, идәннәрнең искелеген ачыклый. Кайдадыр вентиляция эшләми, түбәдән су үтә. Мондый салкын караш өчен физик затларны 20, юридик затларны 300 мең сумга кадәр штрафка тарталар. В первом полугодии текущего года Быелның ярты елы эчендә идарә тарафыннан 13тән артык беркетмә төзелде. Алынган штрафлар күләме 280 мең сум тәшкил итә. Техниканы да яңарту мөһим ди хезмәткәрләр, чөнки моңа кадәр ашлык кибеп бетмәү, чүпләр калу элеваторларның бош бәләсе була. Сушилкаларны яңарттык. Бер сушилканың волшебный камера нагревасын полностью жаңадан алыштырып куйдык. Аспирационный система белән бик яхшы эшләдек. Татарстан амбарларында кергән барлык ашлыкны да киптерү мөмкинлеге юк. Айрыша явымлы елларда, шуңа да кояшлы көннәргә алар чыннан да җыеп алу өчен генә өмет итми. Ашлык коры кайтса, саклауы да гадиерәк. Нияз Рахман, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Түбән Камада кичә таралган исенең кайдан килеп чыгуын Татарстанның Фәннәр академиясе ачыклаячак. Бу хакта шәһәрнең башкарма комитетында хәбәр иттеләр. Бу 2 көндә шәһәрдә бензол, толуол һәм этил бензол микъдарының 2 тапкырга артуы теркәлгән. Роспотребнадзорга халыктан 100дән артык дәгъва да килә. Түбән Камадагы хәл турында барлык оператив мәгълүмат экология министрлыгына һәм әлбәттә президент аппаратына да юллана. Начар исне якын көннәрдә җил таратырга да мөмкин. Бүген төнне һәм иртәгә көндез синоптиклар һава шартларының үзгәрүе турында кисәтә. Яшелне яңгырлар явып үтәчәк. Җилнең тизлеге урыны белән секундына 15-22 метрга җитәр дип көтелә. Кайбер районнарда боз явуы ихтимал. Димәк, саклык чараларын күрү мөһим. Кайчандыр тәртип бузган үсмерләр физик тәрбия аша дөрес юлга баса. Моның шулай икәненә бүген Казан читендәге Раифа махсус училищесында инанырга була иде. Монда Россия күләмендәге хәрби җыен башланды. Анда Татарстаннан тыш Архангельск, Санкт-Петербург һәм илнең башка төбәкләреннән командалар катнаша. Көчле дә, тәүфыйклы да булырга өнди торган чарада исә Илдар Софиев булып кайтты.
Бу әле Россия күләм хәрби җыеннарның ачылыш тантанасы гына, ә инде мондагы күрсәтмә чыгышлар финал ярышын хәтерләтә. Үзләре яшь булса да, монда барысы да чын хәрбиләрчә ярышта беркемгә дә бирелергә һәм артка чигенергә җыенмыйлар. Бары тик җиңү кирәк. Олар типсә тимер зәрлек кенә түгел, белем ягыннан да калышмай. Георгий Бушой Чиләбедән ул Калашников автоматның һәр детален 5 бармагы кебек белә. Утлы коралны сүтеп җыю өчен минут кына түгел, хәтта санаулы секундлар җитә. Минем автомат сүтеп җыю буенча да төрле ярышларда призлы урыннар яулаганым бар. Моның өчен әзерләнергә, шөгыльләнергә кирәк. Икенче, өченче урыннарым бар. Хәзер беренчелек өчен тырышам. Раифа махсус уку йортында 11 яшьтән 18 яшькә кадәр үсмерләр ябык режимда белем ала. Алар имин булмаган гаиләдән ятимнәр яки тәртип бузучылар. Россиядә шундый 19 уку йорты бар. Монда тормыш нигезенә өйрәтәләр. Хәрби әзерлек өстенлекле юнәлешләрнең берсе. Мероприятие таком федеральном уровне проводится не только. Монда федераль дәрәҗәдәге җыеннар ел саен төрле шәһәрләрдә үтә. Быел Раифадагы уку йорты сайланды. Бу безнең өчен зур горурлык. Монда катнашучы егетләр өчен бу чара зур тормыш мәктәбе булып тора. Ярышлар кискен булачак. Бу уку йортыннан чыккан егетләрнең күбесе элиталы гаскәрләрдә хезмәт итә, тәртипкә өйрәнеп, үз тормышларын табалар. Выправка военная. Монда көчле физик әзерлек, хәрби белем таләп ителә. Махсус күнегүләрдән тыш без теория ягыннан да тест тапшырабыз. Армия тарихын белү шарт. Миңа үз илемнең патриоты булуы шуй. Беренче медицина ярдәме күрсәтү каршылыклар аша йөгерү курсантларны барлыгы 12 төрдә сыныйлар. Кубок ияләре ял көне билгеле булачак. Россиянең төрле төбәкләреннән җыелган 100гә якын катнашучы биредә 4 көн дәвамында хәрби спорт төрләрендә осталыкларын күрсәтәчәк. Хәрби ярышларның нәкъ менә шушында узуда очраклыгына түгел, Раифа училищесы быел үзенең 85 еллык юбилеен билгеләп үтә. Илдар Сафиуллин, Марат Саидгараев, Яңа Гасыр каналы. 2 сумга артык бүгеннән түбән Камада трамвайда йөрү бәясе күтәрелде. Хәзер ул 22 сум тора. Яңа хакны тарифлар буенча дәүләт комитеты раслаган. Шәһәрдә трамвайга билет бәясе 2016 елдан артмаган була. Хәзер аны узган елдагы бәядә тоту мөмкинлеге юк диләр пассажир йөртүче оешма вәкилләре. Арттырмасаң табышсыз эшләргә туры киләчәк. Җәй ахырында Казанда да юл хакы күтәрелергә мөмкин. Соңгы тапкыр аны башкалада 2016 елның апрелендә үзгәрткәннәр иде. Сез хәбәрдар программасын карыйсыз салдагы минутларда. Бөтен дөньяның яшь археологлары Татарстанда. Волонтерларга инглиз теле белергә бик мөһим бу лагерьдә. ЮНЕСКО бөтен дөнья мирасы волонтерлары Болгарда нинди эшләр башкара? Шулпан Касыймова күрде. Алабугада Спас ярминкәсе гөрләй. Ярминкәдә ниләр тәкъдим итәләр? Тульские пряники, печатные, очень вкусные. Сәүдә бәйрәменең төсләре Ләйсән Сабирова репортажында. Көньяк-Сахалинскийга очарга билетлар инде калмаганда, чөнки монда киләсе атнада эшче һөнәрләр буенча милли чемпионат башлана. Бу көннәрдә катнашучылар илнең һәр төбәгеннән шунда җыела. Бүген Татарстан егет-кызлары да юлга чыкты. Республикабыздан әлеге ярышларда 81 бала һәм 61 эксперт катнашалар. 62 һөнәр буенча көч сынашачак. Алтын куллы егет-кызларны исә Ради Гыймаев узатты. Яхшы кәеф, ныклы рух һәм һичшиксез җиңүгә омтылыш булуы Татарстан вәкилләрендә һаваланнан ук күренә. Очкышка утырганчы 2 сәгать теркәлү узу, рейска әзерлек, багаж тикшертү. Ел буе көткән төп вакыйга янында вак мәсьәлә генә. Фәннур Шайдуллин җиһаз ясау компетенциясендә сыналачак. Сирәк тик кирәкле һөнәр иясе балта остасы ул. Күңелгә яткан эш инде. Агач эшен күргәстән балта дип уйлау белмим инде. Балта гына түгелдер. Төгәллек кирәк ди егет. Җыелган җиһазның тоташкан урыннары төрле авышлык һәм формада, ә арасы нибары 1 мм булырга тиеш. Бу юнәлештә ел дәвамында камилләштем ди Фәннур. Бик тә яхшы настроение белән Южно-Сахалинска эшәм. Алла бирсә, минем уйлавым буенча мин анда яхшы результатлар күрсәтеп кайтырга өметләнәм. Биремнәрне белеп баручы сирәк халыкара шартлар милли чемпионат өчен дә искәрмә түгел. Шөрни яшик дип атыйлар инде билгесезлек, аны эш барганда гына ачып һәрберсенә күрсәтәләр. Кемнеңдер билгеле, ләкин анда 30% үзгәреш кертелә. Беренче тапкыр юниорлар арасында да чыгыш ясыйбыз. Көндәшлек көчле ди төркем җитәкчесе. Новосибирск, Москва һәм без. Шушы эшлек арасында без әлбәттә үзебезнең бар көчләребезне куеп һәм җиңүгә ирешергә дип шабыз һәм инде әлбәттә бик каты әзерләндек шушы чемпионат өчен. Башта Мәскәүгә чалар, аннан ярышлар мәйданы. Көньяк-Сахалинскийга дөрес илебез буенча күп катнашучы инде бер атналдан ярышлар каласына килгән. Моны билетларга кытлык белән аңлаталар. Для нас была большая удача, что мы
сумели все-таки вылететь 3 числа. Өчесе очып китә алуыбыз бәхет, чөнки атна 10 көн алдан барып, катнашучылар арып ялчыга бетәрләр иде. World Skills берлегенә, һаваланына рәхмәт, безгә булышлы күрсәтүләр ди Эмиль Губайдуллин. Душанбе, сишәмбе эш мәйданчыгын өйрәнәчәкләр, атна уртасыннан дулкынландыргыч мизгелләр 44 компетенция буенча ярышлар башлана. Радик Гыймаев, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Татар яшьләре Россиянең төрле төбәкләреннән бу көннәрдә Казанга җыелды. Бүген алар өчен форумның иң кызыклы көне милләтне үстерердәй, алдынгы карашлы яшьләрне җәлеп итәрдәй проектлары белән уртаклашалар, бер-беренең фикерен тыңлыйлар. Эшмәкәрлек, гаилә, медиа киңлек темаларына багышланган дискуссион майданчыкларда эшли. Укырга бу Ленин әйткән сүзләр генә түгел. Бүген дөнья күләм билгеле галим милләттәшебез Рәшит Сүнәев татар яшьләренә шундый шигырь белән мөрәҗәгать итте. Яшьләргә ул астрофизика турында дәрес тә бирде, үзенең ачышы, галәмдәге үзгәрешләр турында да сөйли. Безнең каналга милләт, яшьләр, татар теле турында үз күзаллаулары белән дә уртаклашты. Как татары всегда это называли, и опять, почему этому не учат детей? Рәшит Сүнәев лекциясын русча гына укыса да төшенчәләрне татарча атый. Мәсәлән, галактиканы киек каз юлы ди, тимер казык йолдызы сүзләрен әйтә. Это Кассиопея, про нее история. Как эта Кассиопея попала на небо и почему? Бу очрашуны ул үз хезмәте астрофизикадагы бүгенге ачышларга багышласа да, татар тарихы белән параллельләр дә китерде. В Новом Сарае была развита астрономия и геодезия, и это можно судить по находкам обломков астролябии и квадрантов. Рәшит Сүнәев дөнья күләм билгеле галим узган ел Нобель премиясына дәгъва кылды. Россия дәүләт бүләге Америка, Бөекбритания, Алманиядагы төрле дәрәҗәдәге премияләр иясе. Ул уйлап тапкан ачыш Зельдович-Сүнәев эффекты дип атала. Аның ярдәмендә галактика тупланылышын үлчәргә мөмкин. Аны яшьләр тын алмый тыңлый. Реликтовое излучение исемле күренеш турында мәгълүмат. Мәсәлән, мин үземнең мәктәптә элек астрономия укысам да, аның турында ишекләм юк. Хәзер менә шул реликтовое излучениене эзләүче спутникларның иң алдынгысы икән. Горурлык хисләре һәм үзебезгә дә алга таба шуларның үрнәгендә тырышып, тырмашып, яңа үрләргә ирешергә өмет бирә һәм ышаныч бирә. Рашид Сүнәев безгә яңа алам күрсәтте. Ниндидер йолдызлар турында, анда ак йолдызлар, кара йолдызлар, ниндидер яңа фикерләр, менә фәнни фикерләр. Бик менә яңа галәм без күрдек менә бүген. Лекция сәгать ярым дәвам итте. Ахырдан дөнья күләм галим Рашид Сүнәев безнең сорауларга да җавап бирде. Очень здорово видеть такое количество молодых. Шуның кадәр татар яшьләрен күрү бик шәп, алар бик кызыксынучан, сөйкемле, бер генә теләгем укырга. Рәшит Сүнәев татарча белә, әмма орданрак сөйләшә, тамырлары Мордовия татарларына барып тоташа. Үзе Ташкентта туып үскән. Я учил в школе узбекский язык. Мин үзбәк телен укыдым. Укырга кергәндә татар мәктәбен япканнар иде. Хәтерлим әле, 6 яшьтә мине әби янына Казак авылына җибәрделәр. 1 ел эчендә рус телен онытып, бары татарча һәм казакча гына сөйләшә идем. Хәзер ул Германиядә татар дөньясын кызыксынып күзәтеп торам. Оныкларым татарча сөйләшә ди ул. Я очень бы хотел, что Үземнең оныкларым татар телен укысыннар иде. Кызганыч, Мәскәүдә татар мәктәбе юк. Быел Рәшит Сүнәевкә 75 яшь тулды. Шуның айда Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев аңа татар самовары да бүләк итте. Siz o'tirib samovar bilan samovardan ishkanda har vaqtda da bizni esga sala olasiz. Biz sizni bilan g'ururlanamiz. Файза Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Россия, Германия, Мексика, Хиндстан, Сербия, Франция, Бангладеш, шушы илләрдән 26 егет һәм кыз ЮНЕСКО халыкара мирасы дигән волонтерлар лагерына җыелды. Быел ул Татарстанда 2нче ел үтә, анда 60тан артык яшь археологлар катнашырга теләк белдергән, әмма бәхет 3тән беренә генә елмайды. Бирдә алар тарихи археология комплексында табылган казылмалар белән эшләячәк. Музей тыелуы сайтын инглиз теленә дә тәрҗемә итәргә җыйналар. Аларның лагердагы эш көнен исә Чулпан Касыймов күреп кайтты. Biz табылган предметларны саныйбыз, аларның санын коробка тышындагы сан белән чагыштырабыз. Һәм шул юл белән без инде 41 меңнән артык предмет санадык. Айгөл Гыйләҗева Мехикодан килгән яшьтәше Иран Делуна белән бергәләп эшли, күптәнге танышлар кебек аралашалар. Хәзер алар фондта сакланучы тарихи ядкарларны җентекләп өйрәнә. Мин архитектор булырга укыйм. Бу археологик комплекста минем өчен кызыклы ядкарлар бар. Археологияны кешелекнең иң яхшы тормыш китабы дип саныйм. Тиздән биредә тагын бер музей барлыкка киләчәк. Аны төзи башлаганчы археологлар биредә казу эшләре башкара. Биредә эшләү дәврендә бик күп кызыклы казылмалар табыла. Бизәнү әйберләре, акчалар
хәтта кеше сөяге дә табыла. Археологлар фикеренчә, ул инде биредә 7 гасырдан артык ята. У женщин череп более гладкий, то есть менее выражены надбровные дуги, более гладкий сам череп. Әмма быел волонтерлар археологик казу эшләрен читтән генә күзәтә. Координаторлары Нәгиз Айтуганова белдергәнчә, аларга башка зур бурыч йөкләнгән. Икенче атнада без Болгар музей тыюлыгының сайты белән эшләячәкбез. Без хәзерге рус телендәге сайтны инглиз теленә тәрҗемә итәчәкбез һәм текстлар язачакбыз, яңа фотографиялар ясаячакбыз. Барлык лекцияләрдә, аралашуларда инглиз телендә бара. Лагерьга килгән волонтерларның күбесе чит илдән. Василий Митровский Сербиядан курсларга йөреп, хәзер рус телен өйрәнә. Лагерьда бер юлы 2 мөмкинлек. Археолог һөнәрен дә шарлый, русчасын да шымарта. Очень люблю историю и кызыксыну бик ошый төрле илләрне өйрәнәм. Үслегем белән рус телен өйрәнә башладым. Һәм хәзер аны биредә камилләштерү мөмкинлеге дә туды. Кипяченая в самоваре, именно на шишках, да, она неповторима. Волонтерлар изге Болгар җирендә мирасны саклап калуга үз өлешен кертергә тели, гырыф-гадәтләрне өйрәнәләр. Бүген аларга борынгы бабаларыбызның чәй пешерүләрен дә чиштеләр. Спас районыннан Чулпан Касымова, Андерсон Тальцев, Яңа гасыр каналы. Тарих яратучылар өчен зур бәйрәм. Республиканың Милли музеенда Көнчыгыш Көнбатыш төбәкара фестивале узачак. Ул хәрби тарихи вакыйгаларны реконструкцияләүгә корылган. Быелгы программа Ватан сугышына багышлана. Музей залларында фестиваль кунаклары өчен тематик лекцияләр була. Элеккеге җырларны яңгыратып концерт күрсәтәчәкләр. Бәйрәмнең төп өлеше ул хәрби бәрелеш вакыйгаларын торгызу. Моның өчен корал һәм махсус кием салым инде әзер. Тотар Курая, Тулы прәнеге, Павел Пасат яулыклары, килегез, күрегез һәм алыгыз. Бүген Татарстанда Спас ярминкәсе ачылды. Алабуганың иң матур һәм истәлекле урыны Шишкин бакчасы елга бер тапкыр нибары 3 көнгә генә сәүдә шәһәрчегенә әйләнә. Фестиваль күптәнге традиция буенча кыңгырау чыңы белән башланды. Осталарның да осталарын Лейсан Сабиров күреп кайтты. Спас ярминкәсе илнең иң зур ярминкәләренең берсе. Биредә Россиянең төрле почмакларыннан һөнәрчеләр җыела. Быел аларның саны 1000-нән артты. Ярминкәдә тәкъдим ителгән эшләнмәләрнең матурлыгы һәм зауыклыгы белән таң калдыра, аларның барысында тотып карыйсы, иснесе килә һәм хәтта авыз итәсе. Тульские пряники, печатные, очень вкусные. Ярминкәдә төрле төбәкнең үзенчәлекле һөнәрләрен күрергә мөмкин. Болшив эшләнмәләре Саратов өлкәсе Золотой авылыннан. Раньше было производство в селе. Совет заманында безнең авылда балчыктан төрле шүлмәк һәм тәлинкәләр ясаганнар. Бөтен авыл белән бу шөгыльне яңарттык. Хәзер ассортимент та зуррак. Ярминкәдә сәүдә итеп кенә калмыйча, мастер-класслар да күрсәтәләр. Рафаэль абый 3 минутта курайда уйнарга өйрәтә алам ди. Милләтебезнең моңлы, зиннәтле нәрсәтеге инструменты булырга тиеш. Отдам за 7000. Ярминкәдә беркем дә буш кул белән китми. Монда төрле бәядән төрле эшләнмәләр бар. Яхшырак сорасаң ташлама да ясыйлар, кайчак хәтта бүләк тә итәләр. Безнең бөтен шәһәр гөрле. Ел сайын менә 11нче ел инде без аны бик нык көтеп алабыз. Алабугада ярминкәне олылап каршы алып, зурлап уздыралар. Шәһәр тарихының аерылгысыз бер өлеше ул. Спас ярминкәсе тарихы исә 19нчы гасырдан исәп башлый. Спасская ярмарка. Спас ярминкәсе үзенчәлекле чара. Бирдә илнең барлык төбәкләрен күрә алабыз. Почему-то бытует мнение. Соңгы 2 елда халык арасында Спас ярминкәсе башка җиргә күчәргә мөмкин дигән сүзләр йөри. 11 ел элек аны уздыруны яңарттык, ул дәвам итәчәк. Алабугадагы сәүдә көннәренә хәйр фатихасын кыңгырау шуңы бирә. Фестивальдә катнашучылар алдагы 2 көндә үз осталыкларын күрсәтәчәк. Ярминкәгә кәефне менә шушы сәхнәдән истәп торачаклар. Алдагы 3 көндә җырчылар һәм иҗади төркемнәр чыгышы көтелә. Алабуга районыннан Лейсан Сабирова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Чыгарылышыбызны гадәттәгечә иң кызыклы спорт аерымлыклары белән минем коллегам Илдар Софиев дәвам итә. Илдар, хәерле кич. Иртәгә билгеле булганча триатлон буенча инде ярышлар башлана. Анда безнең коллегабыз һәм җитәкчебез Данил Гыниятов та катнаша дип ишеттем. Дөресме бу? Бик дөрес әйтәсең, безнең җитәкчебез Данил Шамил улы монда ярышларның берсендә калдырмый һәм җиңүләргә ирешеп, медальләр белән бүләкләнеп килә. Монда катнашучыларның гомумән барысында тимер кешеләр дип әйтергә мөмкин, үзләренең чыдамлыклары һәм сабырлыклары ягыннан. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыскана рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Ждешь скидок? Спеши в марку Nissan на Чуйкова. Там внедорожники Qashqai и X-Trail со скидкой до 300 000 рублей. Звони 4 пятерки 3 единицы.
Внимание! Объявляется открытый конкурс «Туристический сувенир 2018». Подробности на сайте tursouvenir16.ru. Мизерный расход, огромный багажник, увеличенный дорожный просвет. Все это в японском Datsun за 359 тысяч рублей. Марка Datsun 4 пятерки, 3 семерки. Bulg'ar radiosi taqdim etdi. 30 avgust Piramida konsertlar zalida Bulg'ar radiosining bayram konserti. Qatnashchilar Oydar Karimov, Go'zal Urazova, Danir Sabirov, Ilsiya Badreddinova, Venera Ganiyeva, Filiz Qohirov, Rishod Tuhfatullin ham Totar estradasining populyar yulduzlari. Boshlana 18 soatda bayram konsertini rahim etingiz. Россиянең иң көчле яшьләре бу көннәрдә Казанда медальләр өчен ярыша. Җәйге Спартакиада программасындагы 3 төрдә гольф, чирәндәге хоккей һәм академик ишүдә көй сынашалар. Җәйге Спартакиада катнашучы яшьләр бүген Казанның ишкәкле спорт төрләрендә җиңүчеләрне ачыклай. Россия күләмендәге ярышка 10ннан артык төбәктән иң көчле катнашучылар җыелган. 200-гә якын спортчы арасында көндәшлек бик тә көчле. Ни дисәң дә, монда бит үз төбәкләрендә лидер булып танылган яшьләр килгән. Алай гына да түгел, бирдә чыгыш ясаучылар арасында Россия күләм хәтта халыкара турнирларда медаль яулаучылар да бар. Ишкәкле спорт үзәгендә берничә төрдә җиңүчеләрне ачыклыйлар. Иртәгә триатлонда катнашучыларны тагын да катлаулырак сынаулар көтә. Эссе көндә ярышу үтә дә авыррак. Ләкин ничек кенә булмасын, алар барсы да тигез шартларда чыгыш ясый. Чараның быелгы үзенчәлеге ул яшьләр арасында триатлон буенча Россия беренчелегенең дә узуы. Кыскасы, Казандагы чара триатлон буенча Европа чемпионаты алдыннан генераль репетиция дәргә мөмкин. Киләсе елның 26-28 июнь көннәрендә башкалабызда спринт дистанциясе буенча Европа күләмендәге ярышның узуы көтелә. Моннан тыш Олимпия уеннары призеры Максим Влекжанин спорт карьерасында беренче тапкыр үз көчен триатлонда сынап куячак. Казанда узарга тиешле стартларда Россия гына түгел, Германия, Бөек Британия, Израиль һәм Мисырдан да кунаклар килү көтелә. Катнашучыларны бик катлаулы сынаулар көтә. Монда чыгыш ясаучыларны юкка гына тимер кешеләр дип атамыйлар бит. Пляжда волейбол уйнарга яратучылар тиздән Казан су буена җыелачак. Зенит кубогына узучы ярышның быелгы үзенчәлекләре дә бар. Казанда пляждагы волейбол буенча Зенит кубогына узучы турнир оештырыла. Күркәм традициягә әверелгән спорт чарасы быел 10нчы тапкыр үтә. Беренче тапкыр финал ярышлары һәм гала матч Кремль яр буенда узачак. Анда тамашачылар өчен трибуннар һәм уен кортлары ясала. Сайлап олы бәйгеләре Казанның пляждагы спорт төрләре үзәгенә билгеләнгән. Ярышлар 2-2 форматында үтә. Катнашучылар 4 төркемгә бүленеп уйный. Җиңү яулаучылар Зенит Казан волейболчылары белән көй сынашачак. Турнир 10 августтан 12 августка кадәр дәвам итә. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Алдагы ял көннәрегез файдалы матур үтсен, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шарлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганичесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Бары тик август аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта булытлы һава, температура 28 градус. Шимбә көнне циклон үзе белән бер өлеш явым-төшемнәр алып килә. Урыны белән боз явуы көтелә. Җил көнбатыштан уртача тизлектә исә. Төньяк чыгышта әлегә нибары 23 градус җыла. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Мензелеевскида көн сүрелә, шулай ук явым-төшемнәр дә булачак. Якшәмбе көнне һава шартлары әллә ни үзгәрми, урыны белән яшен вәгъдә итә синоптиклар. Ә шимбә көнне төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта урыны белән яшен булу ихтимал, яшен вакытында көчле җил көтелә. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн болытлы һәм яңгырлы булачак, җылылык 27 градуска кадәр. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нырлат, Аксубайда көндезге сәгатьләрдә явым-төшемнәр көтелә, температура +27 градус. Урамда һава торышы нинди булуына карамастан, ял көннәрен якыннарыгыз янәшәсендә күңелле һәм файдалы итеп үткәрегез.
Башкалабыз Казанда яңгыр явачак. Температура 26 градуска кадәр. Көнбатыштан талгын җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 748 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 69%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенге һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исәнмесез булыгыз.